Müracaatım şul. Bugün mine biz ulu yaştaki kişiler Tatar halkı yaşasın, tili yaşasın, grup halatları yaşasın deyip jürüyüz. Aynı müracaatım yaşlarımızga, kileşek buğunga. Üzünüzün tiligizni unutmağız. Eti babalarınızın tili ol. Grup halatlarını unutmağız. Bizden şuşu siz unutmasağız, biz şotlanıp, kileşegimiz bizden bula, Tatarımız saklanıp kala deyip jürüyüz. Şunun için, nerse ilki komsomol pioner organizasyonları kibik, hazır institutlarda, texnikumlarda yeşekler uyuşturup, Tatar yeşekler, Tatarça söyleşip, anlaşıp yaşagandagina biz şuşu halkımızın burun-burundan kelgen tilin, grup galatın, dinin saklap kalayacağız. Bunun için ütinip sırayım Tüben Kamallar isiminden. Tilek bulsa okuya alalar. Onun için ay sayın Tatarça diktant, kışkırıp oku, Pushkin kartısı kibik, Tukay kartısı uyuşturga gerek. Şuşlaytırıp, şuşu nerselerden uyuştursak, bizning keleceğimiz bular. Amina indi bizning hükümetten, mana Qozondan qarab jirim. Indi dursingni aytganda, munda Tatarcha butun yerda qishqirib yozilgan bularga tesh. No hali ishlanmagan. Ishlanasa ishlar ko'p, men bir kimgindagini qiyirsitasi da kelmay. No shul yoqdan da o'zimizning so'zlarimizni aytirga tesh. Tigi aytgachdan to'g'ri aytgan to'g'aning yaramaydi deb, onun için biz kıyısınırga deyiş tugul, onu anlap işlerge deyiş. Elime toxtaların Qozon şəhərinin hər bir administrasiyası, Qozon şəhəri rayonlarının hər birisinin administrasiyası kontrol ettirga deyiş. Hem әлеге konkurs boyunca kelgen garizalar, bütünüsü de elime toxtaları boyunca hatalar деп әйтегенде, менә шушы объектлар кайсы районда урнашкан булуга карап, шул районның администрациясына юнәлтелә. Без урамнан барабыз икән, анда кайдыр шуп иеме. Шуп иемен анда ике кешенең берсе фотога төшеп җибәргә мөмкин халык контроле системасына хезмәтенә. Инде хата ул безнең күзебезне ярмый, күп кешенең шулай бит. Һәм без аңа ничектер ияләндек тә шикелле. Күп кеше игътибар да итми. Күп кеше игътибар да итми. Әле моның бу мәсәлән әгәр татар телле хаталар турында сүз йөртәбез икән, моның өчен әле бераз татар телен белергә кирәк. Урамда йөргән кешегә дип әйтик. Инде татарчаны белгән кешедә ул хәтле игътибар итми, кызганыч ки, менә инде инде гадәти әйбергә киреп бара. Хата табу дәрәҗәсендә белергә тиеш. Хата табу дәрәҗәсендә белергә тиеш. Тапса да, ул үзе мәсәлән инде янәшәсендә булган кеше белән фикер алышып, шуның белән төгәлләнергә мөмкин. Ул элемә токта ничек эленеп тора, шул килеш эленеп торачак дигән. Илгиз, нинди эш башкарырга монда? Монда сораулар күбрәк әлеге җавапларга караганда. Монда әгәр дә без хукукый яктан карасак, без онтырга тиеш түгел. Безнең Татарстан Республикасында гамәлдә булган закон бар. Ул законны беренчедән үтәргә кирәк. Һәм үтәмәгән кешеләргә менә ниндидер җәза карарга кирәк. Нинди закон ул? Менә тәфсирләр. Дәүләт телләре турында безнең ике дәүләт теле. Закон бар, ләкин үтәләме ул? Һәм менә әйтәс килә, бар безнең ул законны үтә буенча совет Министрлар кабинет каршында ай сайын белүебезчә анда утырыш була. Һәм инде анда менә Татмедиа өлкәсе, Минюст һәм башкалар хисап тоталар. Әйтик, шул ук норматив хукукый актларның аена ничәсе чыккан һәм ничәсе аның татарчага һәм русчага тәрҗемә ителгән. Әйтик, шул мәсьәлә. Әйтик, менә рәсми сайтларны алыйк. Министерство һәм ведомстволарны. Анда бит кай шакта чыннан да менә көлке хәлгә барып җитәләр. Тәрҗемәче булмау сәбәпле әлеге министрлыкларда һәм ведомстволарда менә аларның яңалыклары яисә теге вазифа исемнәре, шушы министрлыкта яки ведомство эшләгән хезмәткәрләрнең исем, фамилия, атасының исемнәре дә дөрес язылмау, менә ул зур бер проблема. Законны, ниндидер хукукый документны тормышка ашыру өчен аның үзенең системасы булырга тиеш. Шушы булмый икән, без элмә такталарны тикшереп, аларны төртеп күрсәтеп, бер туктаусыз шушы ни бара, әйләнеп йөреш. Чөнки элмә такталар һәр вакыт яңарып тора, һәр вакыт үзгәреп тора. Тибетләр барлыкка килә, юкка чыга. Икенчесе, менә бу бер туктаусыз әйләнеп торыш. Димәк, әлеге хаталар бер туктаусыз шушылай итеп әйләнеп йөрәчәк. Без төртеп күрсәтәбез, елына 3000-4000 хатаны күрсәтәбез дә, халык контроле шаны төзәтәләр. Тагын 3-4 меңе иртәгә берсе көнгә яңадан барлыкка килә. Ягъни монда инде сорау бирергә кирәк шәһәр администрацияларына, район администрацияларына. Әйтик, менә узган ел Казанда 640 хаталы элмә такта тапканнар икән, язу тапканнар. Бу әле табылганна гына. Кем аша узган һәм ни өчен шушы кадәр йөзләгән хаталы элмә такта язуы уза?
кем кул куя. Һәм кем җавап бирергә тиеш моның өчен иң мөһиме? Кемдер аша кул куеп бирәләр бит. Акчасы түләнгән, дәүләт акчасы. Кем аны, демәк, менә бу инде механизмның булмауы турында сөйли. Шуннан соң икенче бер сорау туа. Менә хәзер халык контроле аша барладык та, тагын 600, менә хәзер бүген 500-дән артык быел, ел ярым ішінде, 40 көн ішінде, 500-дән артык хаталы Әлмәтакта тагын табылды Казан буенча. Акча түләнде. Хәзер буларның бөтенесендә яңартырга кирәк. Бер Әлмәтактагы шама белән 1000 тәңкә акча алабыз икән, демәк монда 500 мең тәңкәне чыгарып салырга кирәк. Икенче тапкырында кем түли? Тагын өстәмә чыгым бар. Өстәмә чыгымга дәүләттә акча каралганмы? Хаталы язда син, икенче тапкыр син килдә ал икенче тапкыр шул акчаны. Ягъни монда менә бу механизм эшләргә тиеш. Мөселманнарның иң беренче күз тотып торган максатлары үзләренең ана телләрен саклау һәм үзләренең диннәрен саклаудыр дигән танылган татар язучысы һәм җәмәгать эшлеклесе Садрий Максуди. Әлеге канатлы сүзләр Казанның Ямашев урамында урнашкан шушындый Әлмәтактада урын алды һәм шундук башкалада яшәүчеләрнең игътибарын җәлеп итте. Оренбург трактында исә Габдулла Тукайның и туган теле, Чистай урамында Каюм Насыйриның канатлы гыйбарәсе. Башкала буенча әлегә 8 әдипнең иҗаты өлешчә урын алган. Татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә кызыксына, туктап укып карыйлар. Кеше үзенең телен яхшы безмәсә. Шундый ук Әлмәтакталар Казанның 7 урамында. Оренбург трактынан узучылар Фәнис Яруллинны искә төшерәчәк. Күңел байлыгы җанга телебез аша туплана ди автор. Бу эшнең төп максаты безнең танылган шәхесләребез белән халыкны таныштыру һәм инде канатлы сүзләр ярдәмендә татар теленә игътибарны, татар телен саклауга, үстерүгә игътибарны җәлеп итү. Шактый гына безгә тәкъдимнәр килде. Без ул тәкъдимнәрне комиссия әгъзаларыннан җыеп алдык һәм иң еш кабатланганнарын сайлап урнаштырырга булдык.